Фажиғаздан генә нәкъ шушы йортта булмыйча каланың хуҗалары көн сайын арендаға бирүләре мәгълүм. Үзләре биредә булсалар да, әлеге хәлләр буенча аңлатма бирүдән бөтенләй баш тарттылар. А можете комментарий дать? Не надо, нет. Вы тут работаете, да? Коттеджда ял итү өчен мунча белән бассейн бар икән. Өч гаилә җыелып, туган көнне шунда билгеләп үтәргә булалар. Әмма соңрак 15 кеше арасыннан 9-ы үзен начар хис итә башлый. Табиблар аларны хлор пары белән агуланган дип фаразлый. 6 кеше хастаханәгә эләгә, шуларның 3-се яшүсмерләр. Поступило 3 пациентов, они сейчас на этапе диагностики. 3 өлкән кешене хәзер тикшерәбез. 3 баланың хәленә килсәк, алар көчле ютәли иде. Барсы да бассейнда ял иткәндә хлор парлары белән агуланган дип саныйбыз. Әлеге йортның мәйданы 300 квадрат метрдан артык. Ял итәргә халык еш килә иде дип Көлсәйт бистәсендә яшәүчеләр Казанга якын, ярты сәгатьтә барып җитәргә була. Здесь часто, каждый выходной почти. Бывает то, что шумят, как бы поздно. Но это зависит реально от компании. Хәзер бу хәлне Татарстан прокуратурасы тикшерә башлаган. Коттеджның хуҗасы прокурор белән полиция хезмәткәрләренә бинаның эшен күрсәтә, бассейннан экспертиза уздыру өчен су алына. Проводится процессуальная проверка, по результатам которой Кешеләр хлор белән агуланганмы? Хәзер белгечләр тикшерү барышында шуны ачыклаячак. Балаларның нәрсәдән хәле начарланганын да беләчәкбез. Бүгенге агулану очрагы буенча Татарстан буенча тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Әлегә алар бернинди фаразларында җиткерми. Следственным органом Следственного комитета Российской Федерации. Тикшеру комитеты 238 мәддә буенча җинаять ачты. Бу куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган хезмәт күрсәтү мәддәсе. Көлсәйт бистәсендә булган хәл буенча җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Искәртеп узабыз, Татарстан бассейннарында хлор белән агулану бу беренче очрак кына түгел. Март айында моңа охшаш күренеш Минзәлә спорт комплексында, июльдә Казан аквапаркында, октябрьдә Алабуга районында теркәлгән иде. Бәхеткә үлем китемнәр юк. Ни өчен бассейнда агулану ешрак күзәтелә башлаган? Әлегә бу сорау ачык кала. Руслан Судинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.